yollanıp bergen kitabımız bugün dünya görecek. Size bilirsiniz mi? Türk dillerde yüzünün neslin tugan tumaşası bilmeyekler, terim bilmeyeklerin nişik etkenleri bilirsiniz mi? Bunda hatırlamış ki der. Munkurt diye tarihi. Buna biz erkek kadar başta munkurt buluşarız. Türlü bir şeyler var idi. Ebenin okuyan küçük kanlar. Buna hemen bizge 220 yıl dediğimde 220 yıl bitmedi küpte girdim. Dört bakarını küçük aynı. Bir şeyde kadar bunlar işte kime Frolov ettiler. Biz Frolov historik. Frolov ettiğinde biz bir tavırıyla Kazancagan'dan küçük bir gençler oldular. Biz uylap Kore'de benim Kazancagan'da bizim şekilde çep şey meşerçe grubu söyleşken kişileri görgen yok. Fatır andı bir babalarımız bizim sinirlerine fatırlar geç bütün şeyler bizim evimizde Köşe Frize bir de eteyip babalar biz Koramal oğlundan Köşe Koramal oğlundan ayrıp çıkanlar Urus oğlundan. Әмирнең балта сталары 1960-1970 елларда гадәттәгечә үзләренең яраткан Шынталы районының бер Мукшы авылында шабаш алганнар. Ферма төзергә килешкәннәр. 10 кеше фатирга бер гаиләгә кергән. Мукшының бер бүлмәсендә булар идәндә тезелешеп йоклый, икенче якта хатыны белән хуҗа үзе яши икән. Шабашчылар күпмедер вакыт эшләп төзелешне төгәлләгәч, яхшы гына акча һәм сөйләшкәнчә Арбалы белән җигүле 2 ат алганнар. Эшне бетереп, фатирга кайтып сузылышып ятканнар, чөнки иртәгесен авылга кайтырга кирәк. Кызганычка каршы шул ук көнне Мукшыларның ниндидер бәйрәме булган. Ахрысы кояш баюга бу йортка 20ләп кунак җыелган. Мукшылар бит инде җырчан халык, бәйрәмне дә җиренә җиткереп үткәрәләр алар. Төне буе көмешкә эчеп җырлап утырганнар. Таңга кадәр әйләндереп гел бер җырны "Ехал из ярмарки ухарь купецны" җырлаганнар. Ул заманнарда Мукшыларда әлеге әсәр бик таралган булгандыр ахры, югыйсә төне буе шуны гына җырламаслар иде. Безнекеләр ишекләрен ябуын япканнар, тик берсе дә бу галәмәт тавышка йоклый алмаган. Шулай да кунак булсаң тыйнак бул дигәндә йоклаганга салышып ятканнар иде. Иртәнге якта исерек кунаклар таралышкач кына булар берәр сәгать чирем итеп юлга чыкканнар. Юлга җыенганда Сафин Әхмәт абзый сүз кузгаткан. Кичә ярты сәгать йокыга китә алмыйча яттым. Мукшылар бигрәк кычкырып сөйләшә торган халык икән ди. Иптәшләре исә берсе дә сер бирми. Юк, без ишетмәдек. Рәхәтләнеп изрәп йокладык диешәләр. Ярар, шуның белән бу турыда сүз бетә. Атларны җигеп юлга кузгалалар булар. Кайтышлый Шынталы ашханәсенә кирип, яхшы иттереп ашап, уңышлы шабаш кыны юалар. Сәфәр дәвам итә. Шакир абзый Шафиков бик матур җырлаучы кеше, салып алгач ул һичшиксез җырламыйча түзә алмый. Бер мәлне кычкырып бөтен Шынтал урамын яңгыратып җырлап җибәрә бу Мукшылардан төне буе тыңлаган теге җырын. Автобиография язганы бар инде. Менә кемдер эшкә урашканда иткәндә, нәфсигезнең автобиография 20 яшьтәме сез, 30 яшьтәме, әллә олыракмы язып карагыз, үзегез турында гына. Үзегез белгән кеше турында гына. Үзегез шул вакыйгалар белән һәр көнне таныш булган булыкта язып карагыз. Алай җигергән нәрсә түгел икән. Китап язу идеясе, или яздыру идеясе безне 2000 елларда, 2001 елларда авылыбызның 200 еллыгына әзерләнгән чорларда бик тырышып яңа вакытта гына инде Корачме китабы килеп чыккачтан соң без аны беренчедән аның размерына, зурлыгына, эчтәлегенә таң калдык беренчедән. Икенчедән безнең авыл турында тарихны кем яза? Кыябов кына яза диде. Әйе. Һәрбер китап авыл турында язылган китап. Корачме турында китап булды. Әмир турында язылган китапны. Ул бер зур тарих, зур бер научный труд, фәнни эш. Ул бер китап белән дә кеше үзенә кандидат наук исеме алыр иде. 2 китап язып, инде профессор, доктор наук булыр иде. Әле бу эшләр безнең Илдар алда дип уйлыйм, Илдар. Ник дигәндә бу шуның кара тырышып эшләгән эшне куәтеп якка җибәрергә ярар. Легендар композиторыбыз Сара Басарникова дигән Мансур Шәһәт сүзен иҗат иткән. Яшьлегемезләрен җырлап үткән сезнең өчен минем белән яшьлек хатирәләрен урап үтегән. Җиле
yağmurdular Okşenin yolunsa Sağınan oğlum işleri Sağınam üzülüp salınam Şurmazılı yeşil gözleri Dostlar, sağınam dostlar, sağınam tuğan ilkeynile, sağınam tuğan ilkeyni. İlkey bilen bir geley sağınam Yaşlı süygen irkemini Yerti olsan ide ömür boyu Gamzegemen bilen türleşip Yaşam matur, yaşam şunday matur Yakınlara yüzleşir Yaşam matur, yaşam şunday matur Yakınlara yüzleşir Gömer yolun jırlap öttenide Tigütmesin yukak gönülleşip Yaşam matur, yaşam şunday matur Dostların amınlar iyileşir Yaşam matur, yaşam şunday matur Dostların amınlar iyileşir Bitula kine bitula şu